Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы публицист һәм тарих фәннәре докторы Фәйзел Хак Ислаев. Фәйзел Хак Абдулхак улы Ислаев 1946 елның 2 гыйнварында Пермь өлкәсенең Октябрь районындагы Уразмәт авылында туа. Пермь дәүләт университетының тарих факультетын һәм аспирантурасын тәмамлый. 1993 елдан Казанда яши. Төрле тарихи темаларга язган хезмәтләре бар. Киң профильле белгеч һәм педагог. Тарих фәннәре докторы, Россия Федерациясының мактаулы мәгариф хезмәткәре. Хәйрле көн, Фәйзел Хак абый, исәнмесез? Үзегезнең чыгышларыгызда сез менә тарихчы буларак, публицист буларак, еш кына без Батыршаны онытырга тиеш түгелбез дисез. Менә минем буйлавымча, бу чыннан да халыкның патриотизмын, үзенең геройларын барлау өчен бик яхшы җирлек. Ә менә Батыршаның бит билгеле Екатерина әби патшага язган хатлары. Алар дөнья күреп тупландымы, бармы алар? Менә Батырша турында әйткәч тә мин туктап та куям. Чөнки Батырша шикелле изге жан татар дөньясында да, ислам дөньясында да юк. Ул берәү генә. Кызганыч, без аны үз дәрәҗәсенә менә Батыршаны күтәрә алмадык хәзерге көнгә кадәрле. Мин дә аны күтәрә алмадым. Китап язсам да. Ике телдә китапта язып чыгардым бит инде. Аның турында сөйлим дә. Менә ул хакта шунысын әйтәсем килә. 2 ел элек Санкт-Петербургта Батыршага багышланган конференция булды. Һәм мин анда чыгыш язадым. Батыршаны яклап. Һәм әйтәм, менә Батырша бит 2 ел төрмәдә Петропавл крепостында утырган. Һәм Шлиссельбург крепостында 5 ел төрмәдә газап чиккәннән соң вафат булган. Дин өчен. Нишләп без аны искә алмыйбыз? Аның турында куярга кирәк такта. Шлиссельбург крепостында да, анда бит туристлар йөри. Һәм Петропавл крепостында да шулай. Төрмәдә 2 ел утырган. Менә мондый сүзне ишетеп калганнар кирәкмәгән кешеләр. Һәм интернетта шау-шу купты. Нишле бу чыгыш, бу конференция менә нидә Санкт-Петербургта теракт булган иде бит. Метро шартлатканнар иде. Менә шуннан соң булган хәл бу. Һәм шунда карагырухлар бу тәкъдимнәрне алып Батыршаны террорист дип атап, шундый сүзләрне ничек итеп Санкт-Петербургта әйтә ала дип мине тәнкыйтьләп чыктылар. Һәм мин шуны ишеткәч, мин үземчә уйлыйм инде. Нишләп хәзерге көнгә кадәрле татар кешесе дә, урыс кешесе дә, гомумән әзрәк укымышлы булган кеше Батырша турында бер нәрсә дә белми икән. Нишләп аны террорист итеп бәялый икән? 20 ел үземнең тормышымны Батыршаны популярлаштыруга багышладым. Барыбер кеше белеп бетә дип әйтмим. Әйтә алмыйм. Сәбәбен дә белмим мин аның. Кызганыч, хәзер бит менә китап әлләни күп укымыйбыз. Башка чараларда Батырша турында әллә нәрсә сөйләмиләр. Монда мин аяныч хәлдә генә бер нәрсә әйтә алмыйм. Фәйзел Хак әфәнде, узган елда Россия флотының 300 еллыгы уңайына зур гына конференция узган, анда без лашманчылар турында сөйләшкән идек бит инде. Сез бер секциядә модератор идегез. Менә бу лашманчылар күренеше дә минем уйлавымча татарның фаҗигале тарихының бер сәхифәсе. Без анысын да онытырга тиеш түгелдер дип уйлыйм. Әлбәттә. Әлбәттә, чөнки бит менә Петр патша заманында бик күп кенә сугышыр өчен корабльләр төзәргә кирәк булган. Һәм моның өчен агач әзерләргә кирәк. Һәм менә шушы эшне кушканнар татарларга. Аны башта кушканнар татарлар белән башка милләт халыкларына да. Кызганыч, менә Петр патша үлгәннән соң күп кенә еллар үткәч, теге Мары, Чуваш, башка халыклар чукынып, лашман хезмәтеннән азат ителгән. Һәм бөтен бу хезмәт татар өстенә төшкән. Күбрәге мишәр татарлар өстенә төшкән. Йомышлы татарлар. Йомышлы татарлар.
Һәм бу әлбәттә бик авыр эш булган инде. Алар кескене октябрь айынан башлап, менә язга кадәрле башта алар аны хәзерләгәннәр, аннары ташыганнар пристаннарга, анда кыртканнан соң тиеп озатканнар Адмиралтействога җибәргәннәр инде. Әлбәттә, татар халкы бу хезмәтне авыр кабул иткән. Һәм үзенең авыр хезмәте турында бәйетләр дә иҗат иткән. Менә син үзең дә беләсеңдер инде Лашман бәйтен. Анда нинди хәлдә эшләүләре, аларның авыр тормышы бик матур итеп тасвирланган. Булай икенче яктан караганда, менә лашманчыларны лашманчылыктан азат иткәннән соң, лашман хезмәтен тарткан татарлар моңа каршы чыкканнар. Миңа калса, алар үзләрен әзрәк гади крестьяннардан истәнрәк куйганнар ахрысы. Шуңа күрә каршы чыкканнар булган. Имештер без җирдә генә казылып ята торган кеше түгел. Без дөнья күргән агайыгыз әле дигән ниндидер бер булгандыр инде. Шулай булгандыр. Аннан килеп менә авыл тарихлары буенча да сез шактый гына эшләр башкардыгыз бит инде. Шуларның берсе хәзерге Чирмешән районының Урман асты Үтәмеш авылы тарихы, әйме. Менә бу да шактый гына кызыклы бит әле. Бу Үтәмеш Гәрәй дигән исемдә татарның колагында бар. Үтәмешевләр дигән морзалар да бар. Менә шушыларга нисбәтлеме ул? Мин бу хезмәт белән бик кызыксынып эшләдем, чөнки минем өчен ул яңа төбәк, яңа кешеләр. Минем тикшерү буенча турыдан-туры Үтәмеш белән бәйләнгән түгел. Үтәмеш Гәрәй белән дә түгел, патша инде Казан ханның соңгы патшасы бит инде Үтәмеш Гәрәй. Аның белән дә бәйләнмәгән, Үтәмешевләр белән дә бәйләнмәгән дип уйлыйм инде мин. Тик барыбер Үтәмеш исемле кеше монда яшәгән. Шуның исеменнән килгән. Бу нигезләгән кешеләр, алар күчеп килгәннәр хәзерге Чүпрәле районыннан. Күчеп килгән кешеләр бу авылда яши башлаганнар. Анда булганнар ясаклылар да, анда булган служилыйлар да, йомышлылар да яшәгән. Тарихы бик кызык аның. Bütün татар авыллары тарихы шикелле үк. Ул 18 гасырның урталарында төзелгән авыл, хәзерге көнгә кадәр яши. Элекке заманда бик зур авыл булган ул, 2000 кешедән артыграк, 260 йорт, бик зур авыл, 2 мәчетле авыл булган. Ну, кызганыч, хәзер инде авыл зур түгел, анда 200 тирәсе кеше яши. Ни бары? Инде менә үзегезнең туган авылыгызның да юбилее булып узган бу Пермь өлкәсендәге авыл бит инде әйткәнебезчә. Менә аңа да китап чыгару нияте юкмы? Бигрәк тә сезгә мөрәҗәгать итәләрдер инде турыдан-туры тарихчы булгач. Быел, Аллага шөкер, безнең авыл байрамын үткәрде. Менә минем монда значок бар. 365 еллык юбилей. Шактый борынгы авыл. Әйтәсе килә, безнең Пермь ягындагы татар авылларының тарихы чыганакларда бик яхшы сакланган. Иң беренче халык санын язып алган документ 1620-24 елга карай. Менә шуннан башлап системалы рәвештә халык санын алу үткәрелгән. Шуңа күрә безнең яктагы авылларның тарихын ачыкларга бик авыр түгел. Безнең Уразмәт авылының тарихы кызганыч хәзерге көнгә кадәр язылмаган. Әзмәс, теге исә бу сюжет буенча гәҗит журналларда материаллар бар. Булай тулаем тарих эшләнмәгән. Менә бу бәйрәмнән соң без бик уйлаштык инде, тарихын язарга кирәк. Мин үзем дә уйлыйм инде. Кызганыч, әле авылымның тарихына чират җитми. Монда инде күрәсең Урал шәһәрләрендәге архивларны да кузгатырга туры килер әле. Мин башта бит Пермь татарларының тарихын өйрәнгән идем Казанга килгәч. Шуңа күрә мин Пермьдәге тарихи документлар белән таныш дип әйтергә кирәк. Мин Свердловскийда да әзрәк эшләдем архивта. Шуңа күрә монда әз-мәз материаллар бар, тик аны китап итеп эшләргә кирәк. Аны сөйләнең икенче бер сәхифә һәм икенче бер җыр. Җафа инде. Шуннан да шулай. Менә соңгы вакытта Урал дигәннән Чиләбедәге данлыклы Аркаим шәһәрендә дә булып кайткансыз. Моны бит инде бөтен дөнья күләмендә күтәреп сөйләделәр. Менә сезнең фаразлар ниндирәк? Кайсы чорныклы ул шәһәр? Менә мин быел Алланың рәхмәте
май айында Арқайым деген жерде болып қайттым. Чөнки анда ел сайын конференция өткәрелә. Бу 10-нчы конференция булды. Мин күптән хыяллана идем, барып күрәсе, ана ашкан галим белән сөйләшәсе килгән иде. Ана ашкан галимнең исеме Зданович Геннадий Борисович дигән кеше. Бу милләте буенча Беларусь үзе, зур галим. Һәм ул хәзер Аркаимда фән буенча заповедникның директор урынбасары булып хезмәт итә. Ул инде ул кеше 80-не узып киткән. Шулай булса да бик энергичный, шундый бик кызык кеше булып чыкты. Терек кеше. Без аның белән бик дуслашып киттек тиз генә, уртак сүзләр таптык. Ул Казанда да булган икән. Безнең Казан археологларын бик яхшы белә, бигрәк тә Альфред Хасановичны, Халиков. Чөнки аның укытучысы һәм Здановичның укытучысы бер кеше, Генин дигән кеше. Шуңа күрә алар бер-берсен бик яхшы беләләр. Ул миңа Альфред Хасанович турында да бик күп әйберләр сөйләде, археолог буларак. Бу Аркаим дигән үзе бик мөгъҗизалы, серле, бик кызык урын. Ул менә таулар арасында үзәндә. Урнашкан 2 тау. Анда бул бик биек тә түгел. Уралның көньяк ягында инде, көнчыгышында. Көнчыгыш Казакстан белән чиктәш дип әйтергә була. Бер яктан Оренбург, икенче яктан Казакстан чиге якын инде анда. Монда менә 80-нче елларның ахырында Зданович һәм аның шәкертләре менә бу археологик культураны ачканнар. Монда алар тапканнар калдыкларын менә кирмән, крепость калдыкларын, агачтан ясалган кирмән. Түгәрәк итеп ясалган кирмән булган. Ул менә монда ясалган, менә минем берлеше күрсәтелгән, менә шундый. Һәм кирмәннең эче крепость бүленгән, һәм һәр бүлмәдә гаиләләр яшәгән инде. Бу культура гасырлар буенча караган вакытта ничәнче еллар 3-4 мең ел элек яшәгән халык. Халык үзе яшәгән халык антропологик яктан караган вакытта алар барысы да хәзерге заман кешеләрен ашаган, зәңгәр күзле, европеоид дип әйтелгән. Европа халыкларына ашаш. Монгол да түгел, башка халык та түгел. Аларның табылдыкларын тикшергәннән соң бу халыкларны, мондагы яшәгән кешеләрне атыйлар Индо-Европа культурасының бер өлеше дип. Индо-Иран дип әйтергә кирәк. Һәм биредә дин буенча бу халыклар огнепоклонниклар булган инде. Утка табынучылар. Иранда зороастризм дигән исламга кадәрле дин булган. Һәм менә шуның диненең башы менә биредә ята дип исбатлый Зданович. Шуңа күрә бирегә киләләр инде тәңрешиләр. Җыела 21 июньдән 22 июньгә алар өчен зур бәйрәм. Чөнки менә шушы кирмән урнашкан урында карасаң, менә еракта тау бар, Сопка дип әйтелгән. Менә шул тау өстеннән, нәкъ тау өстеннән кояш чыга. Ул бер генә көн чыга. 21-дә генә. Менә шуны карар өчен монда җыела халык. Дистә 10 мең кеше җыела дип сөйли инде ул. Менә халык, төрле халык җыела. Ул чынлаптыр мөгъҗизалы шундый урын. Кеше мөгъҗиза эзләп менә бирегә килә, тауларга менә һәм шушы кояшны каршылый. Шуңа күрә минем үземнең дә шуны күрәсем килгән иде. Без әлбәттә килдек май айында. Майның ахыры иде ул. Анда әйберләр юк. Но безнең анда булды бик матур сөйләшү. Мин чыгыш ясадым, ислам динендә утка табыну булганмы дигән мәсьәлә буенча чыгыш ясадым. Һәм минем фикрем буенча менә безнең бабаларыбыз тәңрешчеләр булганнар ич. Тәңре дине булган. Бик борынгыдан ул шулай ук 2-3 мең ел элек Тәңре дине Төрки дөньясында барлыкка килгән. Ул даже документлар белән раслана. Һәм менә шуңа күрә мин биредә уйлыйм инде, нишләп бу Төрки дөньяда
Иран культурасы. Нишләп безнең культура юк монда? Бәлки ул безнекедер дигән сорау да куям инде. Мин әлбәттә җавабым юк, чөнки мин үзем археолог түгел. Булай фикер буенча шундый сорау куям һәм үзем җавап эзлим. Җавабын таптым мин аны. Җавабы шундый, чөнки менә безнең бабалар хәзер бит ислам динендә утка табыну юк. Әлбәттә. Утка турдан-тур утка табыну юк, кояшка табыну бар. Ул икенче яктан караганда шул ук ут, кояш. Нейдә монда утка табыну ислам динендә булган, чөнки Тәңре диненнән исламга күчкәч, Тәңренең калдыклары безнең бабаларыбызда сакланган. Һәм мин үземчә уйлыйм, Төрки халыкларда дип әйтәбез. Төрки халыкларда һәм безнең татарларда сакланган. Саклануын нәрсә белән исбатлана? Менә крәшеннәрдә хәзерге көнгә кадәрле утка табыну саклана. Крәшеннәрдә сакланган һәм ул аны галимнәр язып алганнар, документларда бар, ул менә раслана. Шуңа күрә мин булай дип уйлыйм инде. Ислам дине һәм тәңречелек башта бергә чуарланып, бергә барган. Һәм ул безнең бабаларыбыз әкренләп кенә ислам динен чистартканнар. Һәм ул тәңречелектән чистару булган 18 гасырның уртасында гына дип уйлыйм мин. Чөнки ул заманда күпләп христианлаштыру, татар һәм башка халыкларны менә шушы заманда безнең бабаларыбыз үзләрен чын ислам динендә дип күрсәтер өчен элекке тәңречелек калдыкларын юкка чыгарганнар. Һәм тәңречелеккә каршы безнең муллалар да, имамнар һаман да көрәшеп килгәннәр һәм хәзергә кадәрле көрәшәләр. Шуннан да менә сез бит инде Россия Ислам институтында да укытып алдыгыз, укытучыларның белемен камилләштерү институтында да. Менә безнең дин әһелләребез, минем уйлавымча, тарихтан да шактый гына хәбәрдар булырга тиеш. Бүгенге көндә бу эш алып барыламы икән һәм аларның мөнәсәбәте ничегрәк үзләренең? Мин монда башта иң беренче әйтәсем килә, иң беренче татар тарихчылары алар имамнар, дин әһелләре. Чөнки Мәрҗани дә, Ризаетдин Фәхретдин дә иң беренче алар муллалар. Һәм икенче алар тарихчы. Шуңа күрә безнең бабаларыбыз традиция буенча тарих белән бик нык шөгыльләнгәннәр. Имамнар нинди генә авылда булмаса да, алар әзме күпме тарихны, шәрәрәне язып калдырганнар. Һәм ул язып калдырган әйберләр хәзерге заманда кайберләре бастырылып та чыга. Һәм безнең өчен ул бик әйбәт чыганак. Мин менә үзем тарихчы буларак, Ислам институтында эшләгән кеше буларак, мин анда махсус курс укыйм шәкертләргә, магистрларга. Россиядә ислам дине дигән. Һәм минем магистрларым, мин фәнни җитәкче буларак, алар белән тарих буенча эшлим. Тарих язалар. Менә мисал өчен бер җегетне генә әйтеп китәм, Салават исемле җегет Кемеровда эшләгән. Һәм безнең институтны тәмамлады, магистр диссертациясын яклады. Һәм Кемерово өлкәсендә ислам дине дигән бик матур китап язып бастырып чыгарды. Менә мин бик сөенәм. Димәк, мин имамнар белән бергә тарихчыларда әзерлим. Ул бер генә түгел, башка кешеләр дә бар. Менә шундый тарих белән кызыксынып эшләүче һәм китап, мәкаләләр язучы имамнар. Фәйзел Хагабый, менә сез бит әле тагын шәҗәрә методологиясендә эшләгән кеше. Менә кешеләр үзенең нәселен белергә тиеш дигән бездә бит инде шундый принцип яшәп килә. Җиде буын бабаңны белергә кирәк дибез. Менә аны нәрсәдән башларга кирәк? Сез шуларны тасвирлап бер китап чыгарган идегез. Моя родословная дип аталган. Бик дөрес әйтәсез. Мин дәреслек эшләп чыгарган идем. Ул бик матур булган иде. 10 мең тираж белән басылып чыгып, бөтен мәктәпләргә таралды. Кызганыч, хәзерге замандагы закон буенча 5 елдан соң бөтен дәреслекләрне алып юкка чыгаралар. Шуңа күрә минем китап дәреслегем саклангандырмы, юктырмы, анысын әйтә алмыйм. Чынлап та бездә традиция һәм хәзергә кадәр саклана, бик күп кешеләр аның белән шөгыльләнә, шәҗәрә белән. Аның иң беренче нәрсәдән башларга кирәк икәнен, иң беренче менә ясыйм
шәжәрәнен дип шуннан башларга кирәк. Һәм үзеңнең исемеңнән. Синең әтиең кем, әниең кем, әниеңнең әтие, әтиеңнең әтие һәм башка. Менә шулай итеп, менә бернинди документ булмаса да, 5 буынны кеше бер каяда бармыйча ясап куя ала шәҗәрәсе. Әти-әниләре белсә. Әйе. Белә әлбәттә. Исән булса. Ул мин монда сүз бара, минем шикелле олы кеше яши башласа, әлбәттә белми аны. Бала кеше ясаса, 5 буынны рәхәтләнеп ясый ала. Менә шуннан башлана инде гаилә тарихы белән кызыксыну. Мин әйтер идем тагын бер нәрсә генә, менә гаилә тарихын, шәҗәрәнең графикасын, ясау, таблица ясау белән генә шикләнмичә, гаилә тарихында язып куйсаң әйбәт булыр иде. Әлбәттә. Чөнки һәрбер кешенең биографиясы бар. Дөньяга килгән кеше из калдыра, менә шул изне изләп табып, дәфтәргә, китапка язып куйсаң бик әйбәт булыр иде. Чөнки киләсе буыннар мондый мәгълүматны белмәячәк. Шуннан да шулай, хәтта бик ерак барасы түгел, менә әти-әниләре вафат булганнан соң кешеләр эзләнә, кем әйтмешли инде, угына башлый, ләкин соңрак булып китә. Менә ник кызыксынмады микән, ник сорамады микән диләр. Менә тарих шулай бармак арасыннан качкан теге су кебек, ком кебек югалып китә иде. Шулай шул. Менә шәҗәрә белән эшләгән кеше һәммәсе шулай дип әйтә. Нишләп мин моның белән элегрәк эшне башламаганмын икән дип. Инде менә соңгы вакытта сез һаман да шул ук безнең Чирмешән районы җирлегендә Чыгытай авылының тарихын язасыз, әйме? Бүгенге көндә ниндирәк этапта эшләрегез, нинди тарихи сәхифәләр ачтыгыз? Монсы тагын да кызыграк китап булып чыга, Алла бирсә. Материаллар җыеп бетердем дип әйтәм инде. Хәзер мин язу белән мәшгуль, соңгы этап иң авыры. Чөнки авылның бетә барган заманын күрсәтергә кирәк 90-нчы еллар. Менә шуның өстендә эшлим. Әйтергә кирәк, менә бу да бигрәк кызык бит әле. Шагадай исеме. Бу бит Шыңгыз ханның икенче малайының исеме. Чагтай. Ничек итеп килеп кергән Чирмешән төбәгенә. Менә бик кызык бул сорау һәм әйтергә кирәк, мин үземчә аңа җавап бирәм, тик нокта куя алмыйм бу мәсьәләгә. Күп нокталар гына куярга туры килә. Чөнки ул шул кадәрле кызык һәм тирән. Менә сез беләсез бит, русларның бик бөек философлары бар. Шагадаев. Менә бундагы Шагадай һәм урыс философы Шагадаев белән уртаклык минемчә бик зур. Чөнки биредә дә шул ук Шагадайлар затыннан кемдер яшәгән. Чөнки Шагадай исеме елга исеменнән бирелгән. Димәк, бу елга бу кешенең биләмәсе булган. Шуңа күрә менә бик кызык нәтиҗәләргә киләсен. Бу авылда шулай ук менә нидән Чүпрәле ягыннан яңа һәм иске Шаймырза авылыннан килеп утырган кешеләр. Әйтергә кирәк, менә анда риваят саклана инде, имештер иске үтәмештән эш төркем эш якка киткән. Иске үтәмештә калган, урман асты үтәмешкә һәм югары Шагадайга. Мин бу фикергә әз генә истәмә ясадым. Дөресләмим инде, истәмә ясыйм. Менә турыдан туры нидән Чүпрәле ягыннан Шаймырзадан шушы авылга килеп утырганнар. Иң беренче кешеләр. 1747 елдан ел белән 1762 ел арасында. Чөнки ул елда да, бу елда да перепис үткәрелгән, халык санын язып алганнар. Шаймырзада 47 елда бу кешеләрнең исеме бар, 62 елда яңа урында килгәннәр. Һәм тигендә дә 62 елда язып куйганнар, китте Чирмешән ягына, менә шушы якка. Шуннан да шактый гына кызыклы тарихи сәхифәләр. Сезгә Фәйзел хабы зур рәхмәт, һәм эшләрегездә уңышлар телибез. Яңа сөенечләр, менә үзегезнең авылны язганнан соң инде тагын күрешергә насыйп булсын шу студияда. Амин шулай. Рәхмәт. Булсын. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта тарих фәннәре докторы Фәйзел Габделхак улы Ислаев булды. Тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.